Республикада бөртөклеләрне жыйу дәвам итә. Ширмешан агрохужалыгы мул уңышка өметләнә. Әлеге районның яшь комбайнчылары да хезмәт кешесен данлыйбыз бәйгесенең финалына чыгарга дәгъва кылучы яшьләр экипажлары да бар. Урак барышын безнең хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Июль айындагы һава торышы эшне бераз тоткарласа да, Ширмешан агрохужалыгы мул уңышка өметләнә. Бу хуҗалыкта хәзер арпа, борчак, бодай, кукуруз һәм көнбагыш суктыралар. 4400 гектарлы мәйданда 4 комбайн эшли. Борчак, конечно, алу җиңелтүгә, әлбәттә, яткан яңгырлар, җилләр сәбәпле дибез инде. Борчак ятып тора. Комбайнерларга авыррак. Ну, будем стараться алырга, ничек булса да, җирдә калдырмаска, урожайны алып, амбарларга салырга тырышабыз. Урып җыю кампаниясе барышында язын вакытында чәчүчеләрнең уңышы мулдан. Алар арасында Би-Агро Ширмешан хуҗалыгы да бар. Монда борчак үстерәләр. Механизаторлар һәм машина йөртүчеләр үз эшләренең осталары иртәдән кичкә кадәр җиңсезганып эшли. 6 утра до 10-11 вечера работаем. Вполне все хватает у нас, оснащены с людьми, полный комплект. 31 июльдә урак өсте борчак җыюдан башлана. Хәзер исә бодай, арпа, рапс һәм башка бөртеклеләр урыла. Районда барлыгы 87 комбайн эшли. Машиналарның 80% яңа. Бу сизелерлек өстенлек бирә. Ремонт эшләренә тоткарлыклар юк диярлек. Пока табигать шартлары, погодалар бик әйбәт тора. Менә бүген инде массовый уборка төштек район буенча. Игеннәр ятты, шуның белән дә масса күп уңыш күреп торасыз. Менә матур күренә, шуңа күрә инде комбайннарга нагрузка көчле булачак. Шулай булса да инде безнең мощный көчле комбайннар паркы без инде уңышлыгына җыйып алырбыздыр дип уйлыйбыз. Ширмешанлылар әлеге урып җыю барышында районның яшьләр экипажлары хезмәт кешесен данлыйбыз 14-нче республика конкурсының финалына чыгарга өметләнә. Безнең телерадио компания, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы Казан дәүләт аграр университеты белән берлектә үткәрелгән конкурс дәвам итә. Республика яшьләре арасында абсолют урак батыры урып җыю тәмамланганнан соң Казанда ачыклана. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары, Ширмешан районы.